26 июнь көнне ярдәм янәшә акция кысаларында 280 райондашыбыз азык-төлек тартмалары алды. Алучылар исемлеген Татарстан Республикасы Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы аша әзерләнсә, азык-төлек җыелмасын бәхетле сәүдә йорты операторы тутыра. Адреслы ярдәмнең вакытында күрсәтелүе куанычлы күренеш. Ярдәм янәшә пакетлары менән 4-нче тапкыр киләбез инде алырга. Соңгы тапкыр инде мосын. Бик зур рәхмәт итә халык. Бик именно бик кирәк семьяларга. Бик зур рәхмәт аларга. Тапкырган кешеләргә. Дәүләтебез шундый авыр вакытта ярдәм күрсәтә, бик зур рәхмәт. Җирлегебездә ярдәм янәшә акциясен тормышка ашыруда волонтерлар тырыш хезмәт куя. Махсус йөк машинасы белән килгән ярдәм тартмаларын бушатумы, өлкәннәрнең өйләренә илтүме, һәр эшне тырышып башкара алар. Biz волонтерлар төркеме безгә инде бүген 4-нче тапкыр менә шушы ярдәм коробкалары кайтты. Без инде башта аптекадан дару белән ярдәм иттек, продукция белән ярдәм иттек. Өлкәннәргә ярдәм уңаеннан без инде менә шушы коробкаларны өләшәбез. Миңа теркәлгән урамнар ул Октябрьский һәм Татарстан урамы. Ярдәмгә мохтаҗ гражданнарга азык-төлек өйгә үк китерелә. Һәр кайсы зур рәхмәтләрен җиткерә. Тормышның ачысын төшесен татыган өлкәннәребез бу авыр ситуациядә бүләктән бигрәк игътибары кыйммәт диләр. Шушлай итеп безне канәгать итеп, балаларны һәр şeyсен тигез итеп күргән өчен бик зур рәхмәт, сәламәтлек корыштай, узын гомер, алдагы эшләрендә сәламәтлек, зур уңышлар теләп калабыз. Шулай Ходаем шушы авыр айларда җиңеллек бирсен барчабызга, Ходаем җиңеп чыгарга язсын. Ярдәм янәшә хәрәкәте үз вакытында оештырылуы белән әһәмиятле. Акция барышында 4 транш белән районыбызга 1122 азык-төлек тартмасы кайтарылган. Светлана Фазылова, Динар Нуритдинов, Мөслим телевидениесе.